Жеті салкыннарга жылылык истәп 50 ел элек, якты дөньяга безнең кадерле кешебез, Иске Колатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез Ахтямов Наил Исмаил улы якты дөньяга аваз салган. Шушы онытылмаслык матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән котлап, без бүген аңа күркәм кәефләр бүләк итәргә ашыгабыз, дип башлаган әлеге котлау сәламен яраткан тормыш иптәше Галия Абдулҗалил кызы, улы Самир белән. Безнең теләкләргә шулай ук әнисе Фатиха Забировна, әтисе Исмаил Абдулхакович, кызы Ләйсән, кияве Эмиль, оныгы Руслан, улы Илнар, Новоспасское эшчеләр поселогыннан кайнанасы Рауза Хусаиновна, Алина тормыш иптәше Валера, балалары Ева белән бик теләп кушылалар. Гомеремнең олы өлешендә очраткан бик кадерле һәм якын кешем минем. Күкләрдә барыбызның да үз тормыш китабы языла. Безнеке дә бер-беребез белән тоташыр өчен катлаулы һәм олы эчтәлекле булып язылган ул. Әмма аның бүгенгесе шул кадәр сокландыргыч һәм матур. Наилем гаиләдә бердән-бер көтеп алынган һәм бик кадерле бала булып якты дөньяга туган. Әти-әнисенең ышанышы, олы өметләре, сөенечләре, яшәү яме булып кечкенәдән үк үскән. Мәхәббәт һәм олы хөрмәттә үскән бала буларак ул бер генә дә сынатмаган. Аларның бар ышанычларын аклап, башлап мәктәп, аннары һөнәри белем алып, олы тормыш юлында сөекле тормыш иптәше дә 3 тапкыр әти булырга да өлгерде. Бүгенге көндә инде ул татлы оныгы Русланчикның бик кадерле бабакасы да. Озак еллар администрациядә водитель буларак эшләде. Соңгы елларда үз алдына хезмәт куя. Кадерлем, синең һәр вакыт җитди һәм сабыр, таләпчән, акыллы, тырыш булуыңны без бик санлап һәм кадерләп яшибез. Шушы кырган оябызның саклаучысы да, яклаучысы да булып, алда да кал. Бар дөнья мәшәкатьләрен уртак бүлеп, авырлыкларны икәү җиңеп чыгып, булган аңлашылмаулыкларны юкка чыгарып, балалар өчен сөеп һәм сөенеп яшигәле. Синең сыеныр талың мин, минем таяныр терәгем син икәнен онытмыйк. Алда да мәхәббәтегез тигез, хисләребез уртак булсын. Сөекле кешебез, матур юбилеем котлы булсын. Йөргән юлларыңда фәрештәләр сине һәр вакыт саклап йөртсеннәр. Йөзеңнән бер кайчан елмаю китмәсен. Бәла-казалар безне читләтеп узсын. Без сине бик яратабыз. 50 тулды сиңа диләр, котлыйбыз чын күңелдән. Гомереңнең төрләренә атладың син бүгеннән. Гаиләң өчен олы хуҗа, сыкланырлык әти дә. Шуңа алтын кеше булып кадерлебез яши дә. Теләгебез сиңа саулык, ул бит әле зур байлык. Һәр адымда көтеп торсын сөеклем сине шатлык. Баш очыңда һәр вакытта матур кошлар сайрасын. Аерылу газабыннан Ходай безне сакласын. Мәхәббәт тулы гаиләдә яшик алда күп еллар. Аерылмасын, кайрылмасын алда куллардан куллар. Улың өчен олы үлге, чын үрнәктәй әти бул. Аңа карап шатлыгыңнан һәрбер иртәңдә син тул. Өебез шау-гөр торсын гел, бала оныклар килсен. Ходай үзе сиңа озын саулыклы гомер бирсен. Хөрмәтле Наил Исмаилович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.